إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаләмнәрне юктан бар кылып, һәр беребезне юктан бар итүче, безләрне шушы җир өстенә урнаштырып, бөтен тирә-юньне безгә хезмәткә тапшыручы, бердән бер Раббыбызга, бердән бер хак илаһыбызга, Аллаһ субханаху ва хак тәгаләгә барча шөкр ва рәхмәтләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җир һәм күкләргә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтен алып килгән, безнең өчен иң кадерле, иң сөекле кеше булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһы Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Шулай ук сөекле пәйгамбәребезнең гаилә әһелләренә, аның сахабаларына һәм дә шушы пәйгамбәр өйрәткән юлны кыямәт көненә кадәр дәвам итүче мөмин ва мөминәләргә дә Аллаһның сәламе, салаваты ва рәхмәтләре булсын. Азиз кардәшләрем, сезне һәм үземне тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтә: «Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә, ул кушканча тақва булыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Бийек Раббыбызга шөкерләребез булсын. Аллаһ Тәгалә безнең өчен иртә белән офыктан кояшны күтәрә. Ул безнең өчен көн белән төнне алыштыра. Үзенең рәхмәт җилләрен җибәреп, без яшәгән җирләргә болытларны куа, яңгырларын яудыра, туфрактан җиләк җимеш, игеннәр һәм башка күп төрле хәләл ризыклар үстерә. Аллаһ Тәгалә безгә хайваннар дөньясын, кошлар, бөҗәкләр, балыклар дөньясын, үсемлекләр дөньясын, кешелек яшәсен һәм файдалансын өчен хезмәткә тапшырды. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтә: «Әләм тарау, күрмиләрме соң кешеләр ди? Неужели урысча әйткәндә күрмиләр ди? Анналлаһа саххара лакум ма фис самавати ва ма фил ард». Аллаһ Тәгалә тапшырды сезгә хезмәткә, хезмәт ит кешеләргә дип, барча күктә һәм җирдә булган нәрсәләрне диде. Аллаһ субханаху ва хак Тәгаләнең әмере булмаса, кояш без яшәгән җирне җылытмас иде. Аллаһның әмере булмаса, шул җилләр болытларны китереп, ул болытлардан шифалы сулар иңмәс иде, яңгырлар яумас иде. Аллаһның әмере булмаса, бодай арыш бөртеге җир куенына кергәч, тишелеп, өскә чыгып, башакка әйләнмәс иде. Аллаһның әмере булмаса, кышларда, хайваннарда, балыкларда, хәтта бөҗәкләр дә безне саннамас иде, безгә хезмәт итмәс иде. Сыерлар сөт бирмәс иде, умарта кортлары бал ташымас иде. Берсе дә безне саннамас, берсе дә безгә хезмәт итмәс иде. Ләкин Аллаһның әмере бөтенесе безгә хезмәт итә. Без кешеләрнең тормышлары имин булсын, җиңел булсын, рәхәт булсын өчен Аллаһ бөтен галәмне безгә хезмәт иттерә. Әгәр дә бөтен галәм безнең тормышыбыз яхшы булсын,
Бүгінгі әйткәндә комфортный булсын, рәхәт һәм җиңел булсын дип, Аллаһ бүтән галәмне безгә эшләтә икән, безгә хезмәт иттерә икән. Ничек инде? Кайбер кешеләр уйлаганча, кайбер кешеләр бүген әйткәнчә, ничек инде Аллаһның дине, Аллаһының ахыр китабы Коръан, аның пәйгамбәре һәм башка илчеләре, шаригать кануннары ничек безнең тормышыбызны җимерә алсын? Ничек? Аллаһ Тәгалә бу якта бүтән галәмне безгә хезмәт иттерсә, безгә рәхәт, яхшы тормыш булсын өчен бу яктан динен биреп, безнең тормышны җимерәмени? Безнең яшәешне вата сындырамыни? Бу акылга сыймый, җәмәгать. Бу сәламәт акыл кабул итә алмый торган нәрсә. Мөхәммәд пәйгамбәр менә безгә шушы нәрсәләрне сөйләп, карагыз кояш, карагыз җирләр, карагыз сыер турында килә Коръәндә кисса, шулай бит. Шушыларны безгә алып килеп, күрегез, Аллаһ бит сезгә моны хезмәт иттерә дип, икенче яктан үзе кешелекнең дошманы була аламыни? Әлбәттә, җәмәгать, бу акылга сыймый. Аллаһы Тәгаләнең дине, аның иртә белән кояшы чыгып безгә хезмәт иткән кебек, безнең тормышны җылыткан, яктырткан кебек, Аллаһның дине дә тормышыбызны матурлау өчен килде. Аллаһының шаригать кануннары да без яшәгән тормышны, яшәешне тәртипкә салып, билгеле бер төзекләндереп, шушы төзеклекне саклап, безнең иминлегебезне булдыру, безнең бәхетебезне булдыру өчен килде. Аллаһы Тәгалә үзенең дине белән яшәешне саклый, яхшырта. Әлбәттә, җәмәгать, дин турында гәп кыручылар, дин турында буш сүз сөйләүчеләр күп бүген. Тарихчылар да динне белгән кебек сөйлиләр, сәясәтчеләр дә сөйлиләр, язалар, белгәне дә, белмәгәне дә сөйли. Кемдер, җәмәгать, ни кызганыч, үзен шушы дингә нисбәт кылса да, мин мөселман, мин Коръән белән яшим, мин сөннәт белән яшим, мин Мөхәммәд пәйгамбәрнең өммәте дип күкрәк какса да, ул үзенең динен өйрәнми. Ул динне белми, ул укымый, гыйлем алмый, гыйлем ияләреннән ярак йөри. Мин үзем беләм ди, мин үзем аңлыйм ди. Һәм Аллаһы Тәгаләнең дине чакырган бүйек нигезләргә каршы килә. Аллаһы Тәгаләнең динен нигезендә яткан бүйек максатларны аның тормыш рәвеше, аның үз-үзен тотышы җимерә. Кем Аллаһының хак динен өйрәнә, кем гыйлем ала, Аллаһы Тәгаләнең һәр бер хөкемен өйрәнеп, шуларның максаты, шуларның хикмәте турында фикер йөртә, ул аңлый. Диндә булган һәр кагыйдә, диндә булган һәр канун, һәр әмер һәм һәр тыю, ул кешелекнең иминлеген төзи. Ул кешелекне саклый, ул кешеләрнең тормышларын җимерү түгел, ул аларны төзи, бизи һәм зиннәтли. Имам Газали, Аллаһның рәхмәтендә булсын, язган, шаригатьнең максаты ди, кешеләрнең диннәрен, кешеләрнең яшәгән тормышларын, кешеләрнең ашаган ризыкларын, кешеләрнең нәселләрен, ягъни гаилә, бала, оныкларын һәм мал мөлкәтләрен саклау булып тора ди. Менә шаригатьнең максаты ди. Ул нәрсә саклый? Ул Аллаһны саклыймы? Аллаһ Тәгалә безнең саклауыбызга мохтаҗ түгел. Аллаһ Тәгалә безнең дин тотуыбызга мохтаҗ түгел. Аллаһ Тәгалә безнең аны ашатып, аны эчертеп, аны ризыкландырып торуыбызга мохтаҗ түгел. Чөнки Аллаһ ашамый, эчми, аңа ризык кирәкми. Ул безгә мохтаҗ түгел. Аллаһның дине безгә кирәк. Һәм Имам Газали әйткәнчә, ул безнең тормышыбызны саклый, безнең ризыгыбызны саклый, мал мөлкәтебезне саклый, нәсел-нәсәпләребезне саклый. Һәм Имам Газали әйтә, тормышның шушы нигезен саклаган һәр нәрсә
ягъни шушы нигезләрен ашау, эчү, гаилә, аның сәламәтлеге, гомере, дине, тормышның шушы нигезләрен саклаган һәр нәрсә ул мәслихат һәм файда була ди. Ягъни кешенең гомерен нәрсә саклый, кешенең ризыгын нәрсә саклый, мал мөлкәтен, динен, иманын, выжданын, намусын нәрсә саклый, булар бөтенесе файда, булар бөтенесе мәслихат ди. Шушы нигезләрне юк итүче, шушы нигезләрне җимерүче ул мәфсәдәт, ягъни ул гынах, ул зарар һәм зыян була ди. Бу имам Газалиның сүзләре. Шулай ук имам Ибн аль-Кайим, Аллаһ Ибн аль-Кайим, Аллаһның рәхмәтендә булсын, яза: шәригатьнең кешеләрнең дөнья һәм ахирет тормышларын төзекләндерүгә нигезләнгән ди. Шәригать, аның кануннары кешеләрнең дөньяларын һәм ахиретләрен төзекләндерүгә нигезләнгән ди. Чөнки шәригать дөньяны гына төземи. Шәригать безнең әле ахиретебезне кайгырта. Шәригать кануннары дөньядагы тормышыбызны кайгырту белән бергә. Ул безнең әле тегендә без җәннәткә керәбезме? Әллә инде Алла сакласын җәһәннәмгә чумабызмы? Шәригать шуны кайгырта. Аның һәр хөкеме хәерлелек ди. Шәригатьтә нинди генә хөкем булмасын, фарыз, бу сөннәт, бу харам, аның һәр хөкеме хәерлелек ди. Аның һәр хөкеме Аллаһның рәхмәте ди. Аллаһ Тәгалә нәрсәнедер кушты икән, Аллаһның рәхмәте бу. Аллаһ Тәгалә нәрсәдәндер тыйды икән, бу Аллаһның рәхмәте. Аның һәр хөкеме гаделлек ди, Ибн аль-Кайим әйтә. Аллаһ Тәгалә кай вакыт безгә моны харам ди. Без үзебезнең шикле акылыбыз, үзебезнең загыйф динебез белән аңлый алмыйбыз. Үзебезнең мантыгыбыз, логикабыз белән аңлый алмыйбыз кай вакыт. Ләкин без күңелебез белән беләбез. Аллаһ Тәгаләнең бу хөкеме гаделлек. Һәм без аңламасак та ул гаделлек булудан туктамый. Һәр кайсысы гаделлек ди. Һәм Аллаһның һәр хөкеме, шәригатьнең һәр хөкеме ул олуг мәслихат һәм кешелек өчен файда ди. Бу имам Ибн аль-Кайимның сүзләре. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә нәрсәнедер йөкләгән икән, ул йөкләмә дини бурычны үтәүдә иң беренче файда кемгә? Адәм баласының үзенә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Куръанда олуг хөкемен билгеләде. Лаһа ма касабат ва алейха мактасабат. Кем нинди изгелек кылса, ул изгелек аның үзе өчен, үзенә кайта. Кем нинди явызлык кылса, ул явызлык аның үз башына, үз хәсрәте була ди. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, без Аллаһ Тәгалә каршына 5 мәртәбә килеп намаз укыйбыз икән. Ул намаз кемгә кирәк? Аллаһкамы? Без аңа килеп баш игәннән, без аңа килеп сәҗдә кылганнан, кулыбызны сузып дуа кылганнан Аллаһның байлыгы артамы? Әллә инде без килеп баш имәгәннән Аллаһның байлыгы кимиме? Юк, җәмәгать. Артмый да, кимеми дә. Ләкин Аллаһ каршына 5 мәртәбә басуыбызда безнең өчен зур файда. Чөнки намаз ул безнең динебезне саклый. Чөнки намаз ул безнең иманыбызны саклый. Чөнки намаз ул безнең таухидыбызны саклый. Чөнки намаз ул безне шайтаннан, аның вәсвәсәсеннән ерак айта. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Иннас салата танха анил фахшаи вал мункар диде. Дөрестлектә намаз укучыны бозык, яман эшләрдән тыя диде. Шуңа күрә әгәр дә кеше көненә 5 мәртәбә җиренә җиткерергә тырышып 5 намазын башкарса, әлбәттә аның күңеле чистарачак һәм ул гынахлардан ерагаячак. Һәм ул гынахлардан тыелу аның өчен күпкә җиңелрәк булачак. Кай вакыт мәчеткә киләләр, нәрсәдәндер килешмичә, үзара ниндидер низакка кирип, бер-берсенә зулымлык, харамга кирип, кемдер урлый, кемдер алдый. Һәм соң ул бит намаз укый диләр безгә. Ул бит үзе намаз укый. Ул бит безнең кардәш. Нигә ул шулай алдый? Нигә ул шулай харамлаша дигәч, күңелдә ниндидер шик туа. Ул намазын укый микән дип. Һәм чыннан да ул кеше белән, ул кешене өйрәнә башласаң,
Чөнки сиңа бит казый буларак килгәч, син ике якында тыңларга тиеш. Син аларны өйрәнергә тиеш. Алар турында кардәшләрнең фикерен ишетергә тиеш. Мөхтәрәм җәмәгать, үземнең тәҗрибәм күрсәтә, ни өчен ул харам кыла, ул бит намаз укый дигән кешеләр еш кына ахыр чиктә намаз укымаучылар булып чыгалар. Яки безнең белән бергә намаз укый. Чөнки мөселманнар бит инде намаз укымасаң сине, кардәш, ничек инде син намаз укымыйсыңмыни дип әйтергә мөмкиннәр. Битәрләргә мөмкиннәр. Ә үзе генә калганда хатыны яки башкасы әйтә, аның өйдә намаз укыганы юк ди. Җәмәгать, менә гел тәҗрибә шуны күрсәтә. Кеше харамга чума икән, җиңел генә ул еш кына намазсыз кеше булып чыга. Намазларын бик җиңел калдыручы булып чыга. Алла сакласын. Шуңа күрә көненә 5 мәртәбә намаз укуның бу бер генә файдасы. Ул безгә кирәк. Аллаһ Тәгаләнең һәрбер эшендә, фарызында безнең өчен иң беренче файда булып тора. Һәм җәмәгать, карагыз, бүген без юлларда күп йөрибез. Юлда перекресток дигән әйберләр бар. Кемдер үтеп китергә тиеш, кемдер үткәреп җибәрергә тиеш, кемдер кемгәдер уступать итәргә тиеш. Әгәр дә исламның 5 баганасы булган, Аллаһның иң зур әмрләре, намаз булсынмы, закат булсынмы, хаҗ булсынмы, ураза булсынмы, әгәр дә юлда киселешсә, кешенең иминлеге белән, кешенең тормышындагы сәламәтлеге белән, иминлеге, мәслихаты белән кайсысы кемгә юл бирә? Аллаһның бөек әмерләре юл бирәме, туктап, үткәреп җибәрәме? Әллә инде кешенең мәслихатымы? Аллаһның әмере белән үткәреп җибәрә кешенең мәслихаты. Кешенең саулыгы, кешенең гомере җәмәгать үтеп китә. Ул главный булып чыга. Ә Аллаһның шәргый кануны 5 баганада булган хәтта ул үткәреп җибәрә. Алыгыз, моңа күпме мисал бар. Күпме мисал бар. Шәригатьнең бер кануны да кеше тормышын җимерми. Кешенең табигатына каршы килми. Намаз. Бүтән кеше намазны басып укырга тиеш. Ләкин аягы эшләмәсә, нәрсә эшли? Аллаһ Тәгалә булсын, барыбер бассын диме? Юк. Сөйкле пәйгамбәребез безгә Аллаһның теләген җиткерде. Басып укый алмаса, утырып укысын диде. Ә бит басып укый алган кешегә утырып уку дөрес түгел. Намазы дөрес булмый, әмма булдыра алмаса утырып укысын ди. Утырып укый алмаса ятып укысын ди. Битсә битсен, ләкин бассын дими. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте. Сәфәргә чыгып киттеңме? Намазыңны кыскартып укы ди. Мәшәкатьләнмә, кыскартып укы ди. Кайбер күпчелек мәзһәбләр нәрсә ди, хәтта кушып укысаң булады, илә белә икендән акшам белә ястын. Ничек инде һәр намазны без беләбез, вакытында укырга, ләкин юк, син сәфәрдә, сиңа мәшәкать килә, сиңа авырлык төшәргә мөмкин. Шуңа күрә менә сиңа шундый җиңеллек ди. Әгәр дә тахаратсыз намаз дөрес түгел, ләкин карагыз. Әгәр дә тахарат алырга су булмаса, нишләргә? Битсәң бит, суны тап диме? Юк, таяммум ал ди. Таяммум ал ди. Аллаһның бөек әмере намаз нишли? Үзенең хакларын бирә безгә. Безнең хакыбызны саклар өчен, безнең хакыбызны яклар өчен. Кем әйтә ала? Шәригать тормышны җимерә дип. Шәригать тормышны җимерми. Карагыз, ураза. Рамазан уразасын Аллаһ Тәгалә фарыз кылды. Безгә кадәр яшәгән кавымнарга фарыз кылган кебек. Ләкин әгәр дә кешенең ураза тотуы, иртәдән кичкә кадәр ризык судан тыелуы аның саулыгын җимерә башласа, аның тормышын төзәтү түгел, җимерә башласа, Аллаһның бөек кануны чигенә. Шул ук аятның дәвамында Аллаһ нәрсә ди? وَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيدًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. Әгәр дә арагыздан берегез сәфәрдә булса, сәфәр мәшәкатьләрен кичерсә, яки авыру булса, кеше авырый, бигрәк тә җәй көннәрендә 17 сәгать ризык хамсусыз торса, аның авыруы көчәячәк. Мәсәлән, аның язвысы, ул диабетик, яки салкын тиеп ята, аңа дару эчәргә кирәк. Нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Битсәң бит, уразаңны тот диме? Юк, алай дими. Аллаһның әмере чигенеп, кешенең сәламәтлеген үткәреп җибәрә. Нәрсә ди? Соңыннан тотып бетерсең ди. Бар шундый кешеләр, алар бер кашанда савыкмыйлар. Бар шундый кешеләр, алар бер кашанда терелмиләр. Аларга нишләргә? Алар фидия түлиләр. Бер кеше
bir kөнгә bir кешене ашата, шул хакны түли дә Аллаһ Тәгалә өстеннән төшерә. Бу Аллаһның шаригате, менә шушы Аллаһның шаригате. Һәм ул шаригат тормышны җимерми. Кешенең табигатын bir кашанда ватмый сындырмый. Карагыз, хатын-кызлар, авырлы хатын-кыз. Аллаһы Тәгалә хатын-кызга ирләрдән айырмалы зур bir вазифа бирде. Хатын-кыз бала таба. Бала табу нәрсә ул? Аллаһы Тәгаләнең яңа мәхлугын дөньяга китерә. Аллаһ безне юктан бар кылды. Ләкин Коръәндә нәрсә ди? Аллаһ, без сезләрне юктан бар кылдык. Фи бутуни уммахатикум. Әниләрегезнең карынында ди. Әниләрегез сезне тудырды ди. Аллаһ Тәгалә, мин яраттым сезне юктан бар кылдым. Әниләр монда катышы юк дип әйтми. Әниләрегезнең карыннарында ди. Әнидән алып, шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең шаригаты, әгәр дә авырлы хатын-кызга ураза тоту зыян китерсә, баласына янаса, ул дагын авыру хөкемендә, һәм ул да каза кыла. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгаләне имезгән вакытта хәтта, әгәр дә баланың тәүге ризыгы сөте бетеп китә икән, балага сөт кирәк икән, әлхәмдүлилләh, уразасын казага калдыралар. Шулай иттереп, Аллаһның дине, мөхтәрәм җәмәгать, кешеләрнең тормышларын төзәтә. Кешеләрнең тормышларын, әлхәмдүлилләh, зиннәтли. Һәм Аллаһның шаригаттагы шикләүләре дә, әлхәмдүлилләh. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә күп нәрсәне харам кылды безгә. Алар күп түгел, ләкин Аллаһ харам кылды. Һәм без сөенәбез шул нәрсәләр харам булганга. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә нәрсәне харам кылды? Аллаһ кеше үтермәгез диде. Кем әйтала? Аллаһы Тәгалә кеше үтермәгез, ул зур гынах дигән сүзе тормышны җимерә дип. Әлхәмдүлилләh. Әлхәмдүлилләh, кеше кайда гына яшәсә дә, кеше кайсы илгә барып чыкса да, цивилизация дип әйтәбез, җәмгыять нинди генә хәлләргә төшсә дә, әгәр дә кешенең йөрәгендә иманы бар икән, кулында Коръәне бар икән, ул белә. Кеше үтерергә ярамый. Хаксызга кеше каны кыйырга ярамый. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге көндә без яшибез шундый заманада, кешенең гомерен шуп дип тә белмиләр. Кешенең гомерен шуп дип тә белмиләр. Меңләгән кешеләрне һәлак итәләр. Меңләгән кешеләрне үтерәләр. لا يدري القاتل من أي شيء قتله ولا يدري المقتول من لأي شيء قتله ولا يدري المقتول من أي شيء قتله. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, дөнья бетер алдыннан кеше үтерүче нигә үтергәнен белмәс ди. Нигә үтергәнен белми. Нигә син үтерәсең? Менә үтерәм инде, яки куштылар бит. Үтерелгән кеше ди белмәс, нигә үтерделәр ди. Әгәр дә шуны терелтеп сорасалар, кыямәттә Аллаһ терелтеп сораячак, нигә син үтерделәр дип. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, үтерелгән кеше ди үзен үтерүчене кулыннан тотып Аллаһ каршына алып килер ди. Һәм әйтер ди, я Раббым, соралы бу бәндәңнән, нигә мине үтерде ул ди. Менә мин яшәп ята идем, хатыным, балаларым белән, ирем белән, ул мине үтерде ди. Менә нигә ул мине үтерде соралы ди. Аллаһ сораячак һәм җәзасын бирәчәк. Һәм кызганыч җәмәгать, кемнәрдер үзләрен мин Аллаһның динендә дип яшәп тә, нәрсә? Әле нахакка кеше үтерүчеләр бар. Дин исеменнән, гыйлемгә нигезләнмичә, хамаслык белән, ахмаклык белән әле шундыйлар да җәмәгать бар, Алла сакласын. Карагыз, исламның хикмәте ул кеше үтерү генә түгел, кешегә зыян салуны да харам кылды. Исламның хикмәте кеше үтерү түгел, үзеңне дә үтерүне харам кылды. Мәсәлән, кемдер әйтергә мөмкин, кеше үтерде. Ой, ла илаха иллаллах, бу бит убийца, бу бит кеше үтерү дибез, үтерүче дибез. Без аны җинаятчы дибез. Хәтта илләрнең хөкүмәтләре ул кешене төрмәгә утырталар. Чөнки ул чыннан да җинаятчы, ул кеше үтергән. Нигә соң без үзен үтерүчеләргә җинаятчы дип карамыйбыз? Нигә җәмгыять үзенә кул салган кешене нигә җинаятчы дип әйтми? Ул да җинаятчы. Ничек? Әгәр дә кеше үтерергә ярамый икән, үзен үтерергә ярыймыни? Әгәр дә кеше үтерергә ярамый икән, анага үзенең баласын үтерергә ярыймы? Юк. Кеше Аллаһныкы булган кебек, син үзең дә Аллаһныкы. Кеше гомере сиңа харам булган кебек, үз гомерең дә сиңа харам булып тора. Һәм
Аллаһ Тәгалә Кур'ани Кәримдә нәрсә диде? «Вала тaqtulu anfusakum». Үзегезне үтермәгез диде. Аллаһ сакласын, без бүген шундый вакытта, шундый җәмгыятьтә яшибез. Әллә рәхәткә чыдый алмыйбыз. Бүген кешене үтерүгә карый, кешеләр үз-үзләрен үтерүләр күбәя башлады. Хатта артып китә башлады. Аллаһ сакласын җәмәгать. Аллаһ сакласын. Шуңа күрә карагыз нәрсә булды? Узган атнада күпме фаҗигалар булды. Ул Берлинда булсынмы фаҗига, яна машинага утырып, базарга кирип күпме кешене үтерү. Аллаһ Тәгалә инде үзе аны тотсын, үзе җәзасын бирсен. Чөнки дөньяда нинди генә сәясәт барса да, базарда тыныч кына йөргән кешенең анда гаебе юк. Карагыз, үзебезнең илдә Ирак, Иркутскида нәрсә булды? Һәм әле һаман бара. Инде 80-гә якынайып килә. Баярышник ичеп, аның бит шешәсендә дә язылган, бу ишергә түгел дигән, җуына торган дигән. Җәмәгать, кеше үзенең нәфесен канагатьләндерү өчен ул агу ишергә риза. Карагыз, бөтен ил гөжли. Шәһәрдә чрезвычайная ситуация игълан иттеләр. Гадәттән тыш хәл игълан иттеләр. Монда полиция, тегендә полиция. Монда җыялар баярничекларны, тегендә булар һаман табалар, һаман ишәләр. Телевизордан кычкыралар, 60 кеше үлде инде ди. Булар яңалык карамый микәнсең бу сәрхүшләр. Булар интернетта юктыр инде, алар утырмыйлардыр. Гаҗәп башка сыймый. Бөтен ил кычкыра, баярышникта агу ди. 60 кеше үлде инде ди. Булар һаман каяндыр табалар шуны. Һаман ишәләр. Әле һаман китерәләр, һаман үләләр җәмәгать. Көн саен яңа кешеләр килә. Бу нәрсә? Бу кешенең акылы юкмы? Бу кешенең кая җәмәгать Аллаһ биргән зиһене юк җәмәгать. Аллаһы Тәгаләгә каршы килү, Аллаһы Тәгаләне оныту менә безне шушы хәлгә төшерә җәмәгать. Булар Аллаһ куйган шикләрне күрергә теләмиләр. Булар Аллаһ Тәгалә биргән диннән башка яшәргә тырышалар. Мөхтәрәм җәмәгать, әле бит аның шушы нәрсәне ясаучылары табылып тора. Кимдер шул шишәгә бит ачыктан-ачык агу салган. Һәм ул агуны салганда ярар инде, бу бит баярышник белән генә җуыналар гына. Үлмәсләр әле дип салмаган, ул аны бит белеп салган. Булар моны ишәшәкләр дә үләшәкләр дип. Әллә инде ул шәһәрен бомжлардан чистартырга уйлаган, мин белмим. Ләкин бу кешенең башында нинди уй бар? Нинди уй бар? Дистәләрчә кешеләрне һәлак иткәндә. Һәм әлбәттә җәмәгать хөкүмәтнең исерткеч эчемлекләрне сатуны бер тәртипкә салуы, аны катгыйлаштыруында файда бардыр. Ләкин җәмәгать хәмерне ясаучы хөкүмәткә акциз түләгәннән генә хәмер хәләлгә әйләнми. Ул бит монсы акциз түзәнмәгән, монсы харам, монсына акциз налогы түләнгән, составы тикшерелгән, монсы хәләл аракы дип без әйтә алмыйбыз. Аллаһы Тәгалә тегесендә, бысында безгә харам кылды. Мәйдә сүрәсенең 90-нчы аятында Аллаһ Тәгалә әйтте: "Я юһиллазина аману", әй иман китергән бәндәләр, белегез, иннамал хамру вал майсиру вал ансабу вал азламу риджсун мин амалиш шайтан. Дөреслектә хәмер, исерткеч эчемлекләр нинди генә булмасын. Нинди генә булмасын, налогы түләнгәнме, түләнмәгәнме, лицензиясе алынганмы, сорога чыкканмы, ул баярышникмы, пустырникмы, кайсы гына булмасын, әгәр дә ул исерткеч эчемлек икән, шулай ук отышлы уеннар ди. Шулай ук кешеләр табына торган пытлар ди. Шулай ук гадальщикларның уклары, таяклары ди, бөтенесе дә риджсун. Булар бөтенесе пычрак ди. Булар бөтенесе нәҗис, мин амалиш шайтан. Булар бөтенесе шайтан эшләре ди. Фаҗтанибу. Шуңа күрә тыелыгыз ди. Тыелыгыз, китегез моннан ди. Һәм аятның ахырында нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Менә шушы мин әйткән әйберләрдән тыелсагыз, саклансагыз, лааллакум туфлихун. Бәлки сез уңышка ирешерсез ди. Бәлки сез нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Бәлки сез имин тормыш яшәрсез ди, минем харамнарыннан тыелсагыз ди. Менә шуңа күрә җәмәгать 80-гә якын кеше үлде Аллаһның харамын харам дип күрмәгәнгә. Чөнки алар бит инде шул хәлгә бер көндә генә барып җитмәгәннәр. Инде ничә көн килгәннәр. Шуны ширлек булгач,
Аның бит инде акцизный акчасы җитмәгән инде. Шуңа күрә мондый нишкән. Ул бит шул хәлгә җиткән инде җәмәгать. Тормышын, кәсебен, малын, мөлкәтен югалткан бит инде. Менә бит әйтмиләр. Иркутскида бер татар бабайы ястүдән кайтышлый киреп баярышнигеше бүлгән дип. Әйтмиләр бит. Чөнки намазлы бабай, намазлы кеше андый нәҗискә бармый, акцизлысында, акцизсызында эчми җәмәгать. Чөнки ул харамнардан тыела. Менә безнең тиздән илебез генә түгел, бөтен дөнья яңа елны каршы алачак. Һәм җәмәгать менә ел сайын соннар шуны күрсәтә. Гыйнвар башында үлгән кеше җәмәгать, бүтән бер айда да бу кадәр кеше үлми. Үзебезнең илне генә карасак та. Хәтта җәмәгать әйтергә ят. Үзебезнең мәчеткә җиназа белән гыйнвар аенда килгән кешеләр бүтән айларда ул хәтлек килмиләр. Безнең татарларыбыз да кимен куймый бит җәмәгать. Бу нәрсә бу? Әйе, кемнеңдер язылган врач йөрәге тоткан дип. Ләкин нигә соң ул 3 январда тота? Нигә 1 январда тота ул? Әйе, кемнеңдер әҗәле шул вакытта җиткән. Ләкин күбесенең әҗәл җитүгә сәбәп. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Әгәр дә бер кешенең гомере бетсә, әҗәле җитсә, Аллаһ Тәгалә аның әҗәленең сәбәбен җибәрә диде. Әйе. Ләкин җәмәгать, Алла сакласын. Ул әҗәленең сәбәбен син үзең үз кулың белән шушылай китерсәң. Аллаһның харамаша, кемнеңдер бавыры тоткан, түзә алмаган, кемнеңдер йөрәге тоткан, түзә алмаган. Алла сакласын җәмәгать. Күпме кешеләр, кемдер катып үлгән, февральдә дә түгел, декабрьдә дә түгел. Яңа ел бәйрәменнән соң урамда катып үлгән, ул бит исерек булган. Менә шулай иттереп җәмәгать, без Аллаһы Тәгаләнең безгә сәбәп кирәк, ниндидер сәбәп кирәк. Хәмер ишергә, Аллаһ Тәгаләнең харамына төшергә, шумырга. Аллаһ Тәгалә сиңа бала биргән, син атна буе ишеп йөрисең. Минем балам туды бит дип. Нигә эчәсең дигәч, мин бит малай туды ди, кызгына булса ул кадәр эчмәсем ди. Ничек инде җәмәгать шулай? Син шөкер ит, малай туса 2 сарыкча ал, берне генә түгел. Сөннәтне үтә, Аллаһка шөкер ит, машалла. Әлхәмдүлилlah. Менә бит минем сделка барып чыкты ди. Сделка барып чыккач, инде ресторанга кирип, бит инде салырга кирәк, әйбәт барып чыкты. Менә шулай иттереп без сәбәп эзлибез. Яңа ел манда, хатынның 8 март манда, 23 февраль илне саклыйбыз менә хәзер литр ичеп, десантниклар көне булсынмы? Бүтән җирдә безгә сәбәп кирәк. Нишләргә? Алла сакласын, хәмер ишергә. Һәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә биргән тормышыбызны саклыйк. Аллаһ Тәгалә биргән иманыбызны, динебезне саклыйк. Аллаһ биргән халкыбызны, милләтебезне, телебезне саклыйк. Аллаһ Тәгалә биргән зиһенебезне саклыйк. Акылыбызны саклыйк. Белем алыйк. Сукыр булып яшәмик. Аллаһ биргән гомеребезне саклыйк. Аллаһ Тәгалә биргән саулыгыбызны саклыйк. Аллаһ Тәгалә биргән гаиләбезне саклыйк. Балаларыбызны саклыйк. Туганнарыбызны саклыйк. Дөнья дәхшәтләреннән, дөнья хәсрәтләреннән, ахирет газабыннан саклыйк җәмәгать. Һәм җәмәгать, менә соңгы вакытларда безнең өчен, Татарстан өммәте өчен дә Аллаһ Тәгаләнең сынаулары килде. Шулай бит, карагыз, юл фаҗигаларында гына күпме кардәшләребезне югалттык. Әлбәттә җәмәгать, әлбәттә беләбез, ризыклары беткән, беләбез, әҗәлләре җиткән, ләкин шул кадәр авыр безгә кардәшләрне югалту. Шул кадәр авыр безгә менә шушы башлап җибәргән, тормышларын башлап җибәргән яшьләребезнең китүләре. Шулай бит. Менә монда дагын җәмәгать, әйдәгез уяу булыйк. Әйдәгез бер-беребезнең кадерен белик. Сак булып яшик. Юлларга чыгабыз икән, бигрәк тә без ирләр, артыбызда гаиләләр белән, шулай бит, сакланып йөрик. Чөнки һәрбер эштә сәбәп булырга тиеш. Бар шундый кешеләр сансыз карыйлар, машиналарының төзек булмауларына. Кемдер ватык җимерек машинада йөри, аның җа тормозы юк, җа башкасы юк. Алла сакласын. Үзең сәбәп булма шушындый фаҗигаларга. Үзең сәбәп булма. Шулай ук җәмәгать, кемдер кыш көне җәйге көпчәк белән йөри. Менә минем акчам юк бит ди. Алла сакласын. Кешене үтерсәң, үзең үтерсәң, кемгәдер барып кирсәң, шушы тәгәрмәшең сәбәпле кыямәт көнендә бит Аллаһ Тәгалә сораячак, нигә шушындый кыш көнендә җәйге көпчәк белән йөрдең дип. Менә шуңа күрә җәмәгать, әйдәгез сак булыйк. Менә югалткан дусларыбызга, кардәшләребезгә дуа кылыйк һәм үзебезгә дә, мөхтәрәм җәмәгать, сак булып, үзебезгә дә бер-беребезнең кадерен белеп, кайвакыт тәкәбберлек белән кемдер сине узып китсә, тотына шабырга артыннан,
Чөнки бу бит минекеннән искерәк машина ди. Каялы куып җитим, узыйм әле ди. Кирәкми җәмәгать. Үткәреп җибәр. Үткәреп җибәр. Китә ул хәзер нәфесең бераз гына үртәлә дә тынычлана ул. Галимнәребез нәрсә диде? Әгәр дә сине бер кеше дөньяда узып китсә, синнән ахирәттә уз диде. Ахирәттә уз, дуа кыл, зикр ит. Шуңа хидаят сорап дуа кыл. Бәлки ул сине күлеп киткәндер, уздым әле мин. Син аңа дуа кыл. И Раббым, сиңа да, миңа да бәхет бир, хидаят бир дип. Шулай итеп җәмәгать, без Аллаһ Тәгалә биргән гомерләребезне саклап, кадерләп яшик. Кыямәт көнендә һәрберебез Аллаһ каршына баскач, шушы нигъмәтләр турында соралачакбыз. Моны һич кашан да онытмыйк. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалин валхамдулиллахи раббил аламин.